Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олга тоба койбір темалар турында. Татарстанда коронавирустан бірінші үлім тіркелді. Вафат болған шоллы кішісін қопшыққа салып табутта көмешеклер. Искі бара күрінна IT-парк ГЭС бистесінде уникаль бина түзіле. Ошығыш ерден қызметкерлері хұнари бейремлерін білгілейлер. Бұл үшінің үзіншеліклерін хабаршыбыз көріп қойтты. Татарстанда COVID-19-дан үлінің бірінші үшрағы тіркелген. Бұл хақта республиканың коронавирусқа қаршы күреш бойынша оператив штабында хабар иттілер. 27 апрельда шолының 2-ші шахар қосақанесінде 1950 елда туған Ират вафат болды. 23 апрельдан ол ясалма вентиляциялау аппаратына тұташтырылған. Пациент яңа коронавирус инфекциясының ауыр формасы білен шірлеген. Шулай оның йөрәк қан тамырлары системасы ауырлары да болған. Шолда соңғы тәулік ішінде Татарстанда 65 яңа коронавирус инфекциясы очрағы ашыкланган. Шолда COVID-19-дан зарарланган кешеләрнең гомуми саны 91-ге җиткән, республикада 697. 28 апрельда ашыгыч медицина ярдәме хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Бәйрәм эш урынында үтә. Хәзерге катлаулы эпидемиологик ситуация вакытында алар беренчеләрдән булып халыкка ярдәм итәләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Скоро 45. Здравствуйте. Слушаем вас. Что случилось? Ошыгыч ярдәм диспетчердан башлана. Тәулек буе бирегә 1000-нән артык кеше шалтырата. Тиз арада пациентның адресын яшен дөрес язарга һәм буш булган бригаданы табарга кирәк. Адрес алынга шика фельдшер һәм машина йөртүче составындагы ашыгыч ярдәм бригадасы юлга чыга. Ашыгыч ярдәм машинасы югары тизлек белән йөри. Авария хәлен тудырмый барлык светофорлар һәм тар ишегаллары буенча йөрү бу үзе бер осталык. Работа мне нравится, работа хорошая. Сложности бывают разные. В основном уж во дворах сложно проехать, так как машины ставят везде. Быел Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шолыга оператив һәм сыйфатлы эш өчен яңа 28 ашыгыч ярдәм автомобиле бүлеп бирде. Гомумән автопарк яңартылып тора. Бу исә эшләү өчен уңай шартлар дигән сүз. Шулай да хезмәтеңне яратмасаң, бернинди шартларда бирде тота алмый. Полностью у нас оснащение, дефибриллятор, перфузор. То есть, если мы едем на длительное расстояние, мы подключаем препараты, капаем, дозируем. Также кислородное оборудование. Родовые сумки. Я очень люблю свою работу, так же, как и мои коллеги. Это призвание, это не работа. Я уже с самого детства знала то, что я буду заниматься этим. И именно моя работа направлена на помощь людям. Берничә минуттан соң тагын чакыруга барасы, тик табиблар зарланмый. Алар өчен Гиппократ анты һәм кешеләр сәламәтлеге иң мөһиме. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Президент Владимир Путин Россия хөкүмәтенә ана капиталын кулланып торакка кредит алыр өчен беренчел кертемне 15%-ка кадәр киметергә кушты. Бу балалы гаиләләргә кагыла. Тиешле йөкләмә Кремль сайтында урнаштырылган, аны үтәү вакыты 2020 елның 20 маена кадәр. Күп гаиләләр ипотека буенча ташлама шартлардан файдалана алмый. Бу банклар билгели торган беренчел кертемнең күләме аркасында. Шуңа бәйле рәвештә тиешле карар кабул ителде. Исегезгә төшерәбез, Владимир Путин ана капиталы программасын киңәйтү турындагы законга кул куйды. Хәзер түләүләр беренче балага да каралган. Ана капиталы программасы 2026 елның 31 декабрына кадәр узайтылды. ГЭС бистәсендә 60-нчы елларда янган бараклар урынына киләчәк офис барлыкка килде. Хосаин Ямашев бульварында яңа шәхси IT-парк төзелеше бара. Аның инвесторы шәһәр эшмәкәрләренең берсе. Планда технопарк ачугына түгел, әшьялыга яңа дизайн эшен күрсәтүдә бар. Төзелеш ничек бара, хәбәрчебез материалында. Акыллы йорт эшмәкәр Артур Тахиров үз проектын әнә шулай дип атый. Шәхси IT-паркның беренче корпусы инде эшли, аны Артур үз акчасына үзгәртеп төзегән. Проектны Равиль Сафиуллинның архитектура остаханәсе белән бергә тормышка ашырдылар. Бина керү контроле өчен биометрик системалар белән җиһазландырылган. Ягъни билгеле бер бүлмәгә эләгү өчен базада кешенең бармак эзләре булырга тиеш. Беренче корпуста информацион технологияләр белән бәйле компаниялар урнашкан, сәләтле өлкән сыйныф укучылары һәм парк хезмәткәрләре өчен уку бүлмәсе ачылган. Икенче корпус
Корпуста ремонт киләсе елда төгәлләнергә тиеш. Анда хезмәткәрләр өчен кафе, иркен һәм якты эш кабинетлары булачак. Люди, которые идут по бульвару Ямашева, будут видеть интересную картинку. Здесь будет гореть желтый красивый цвет. Красивые молодые айтишники будут здесь сидеть, работать за рабочими местами. И штор никаких не будет. IT-парк янында скверда булачак. Аның серләрен әлегә ачмыйлар, тик архитекторлар Чаллыда мондый урынның булганы юк дип ышандыра. Для нас стала интересная задача переоборудовать, реконструировать 2 барака 60-х годов, один из которых был жилым корпусом, второй административным. Более того, эти 2 корпуса пережили по несколько пожаров, там концентрировалась местная неблагоприятная молодежь с маргиналами, это был рассадник, жители стороной обходили это место. Наши сотрудники и компании-резиденты будут здесь иметь более, по моим таким планам, более 120 рабочих мест здесь точно будет. И, скажем, поступает какая-то проблема, нужен какой-то проект реализовать IT. Из этих 120 специалистов выбирается либо нужный специалист, либо создается временная команда для решения задачи. Биналар Артур Тахиров милкендә сквер янындагы территория арендалана. Кызыклы архитектура күренеше шәһәрнең иске өлешен үстерү һәм бизәү өчен яхшы фактор булачак дип саный эшмәкәр. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәр картиналар галереясында яңа күргәзмә әзерлиләр. Югары басма техникасында башкарылган сәнгать әсәрләре бөтен дөньядан җыелган. Танылган һәм яшь рәссамнарның уникаль эшләрен онлайн режимда карарга мөмкин. Сәнгатькә кайчан якынлашырга мөмкин булачак һәм бу эшләр нәрсә белән уникаль безнең сюжетта. Чоллы картиналар галереясында гадәти булмаган сәнгать әсәрләре. Югары басма графика 2020 халыкара проекты тамашачыга 29 илдән 150дән артык рәссамның эшләрен тәкъдим итәргә әзер. Күргәзмәнең максаты әсәрләрне күрсәтү, төрле ил рәссамнары арасында тәҗрибә уртаклашу өчен халыкара мәдәни элемтәләр булдыру. Иң кызыклы һәм уникаль эшләрнең берсе Словакия рәссамы Радослава Храбовскаяның гадәти булмаган костюмнары. Ул аларны улларына багышлаган, алар белән озак вакытлар аерылышкан булган. Мәсәлән, бу күлмәк шәй пакетларыннан җыелган. Һәр рәссамның эше уникаль, алар барысы да басма графика махсус техникасында башкарылган. Бу бик катлаулы эш. Рәссам башта эскиз ясый, аннары аны төрле өслекләргә, агач, линолеум, пластик, металлга күчерә. И потом особым способом это все гравирует, вырезает специальными инструментами, вырезает на этом материале. Получается печатная форма. И вот потом уже наносится краска и под давлением на прессе печатается на бумагу. Изображение переносится вот с печатной формы на бумагу. Кайбер эшләр турында картиналар галереясы сайтында укырга була. Эпидситуация яхшырганнан соң күргәзмәне килеп карарга мөмкин булачак. Коронавирус күргәзмә үткәрү датасына гына түгел, почта элемтәсе эшенә дә үз төзәтмәләрен кертте. Есть небольшие загвоздки. В связи с пандемией у нас некоторые посылки не пришли, вернулись обратно авторам. И не хотелось бы делать их в виде презентации. Все-таки хотели бы очно их увидеть, посмотреть. Әлеге күргәзмәне ачу датасы сентябрь аена планлаштырылган, бу вакытка оештыручылар башка эшләрне дә алырга өметләнә. Картиналар галереясында 200дән артык авторның әсәрләрен күрсәтергә исәплиләр. Аннан соң күчмә күргәзмә оештырылачак, ул Әлмәткә китәчәк. Барлык эшләр дә шәһәрнең картиналар галереясы фондында калачак. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 6-нчы көне, 29 апрель көне сәхәр 12 сәгать 42 минутта тамам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 5 минутта башлана. Уразаның шәригатьтә мәгънәсе ураза тотучы кешеләрнең үзләрен таң атканнан алып кояш батканчыга кадәр ашау-ичүдән һәм җинси якынлыктан тыюларын белдерә. Ялгышып яки онтылып китеп берәр ризык алып капкан чакта ураза бозылмый. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.